Саумысыз, хөрмәтле уенчыларыбыз һәм башваткыч тапшыруын яратып караучы тамашачылар. Сезнең дә шулай булды микән? Балачакта авырып китсәк, әни әзерләп биргән мәтрүшкәле сөтне эчә идек. Егылып, тезне канатсак, яраны бака яфрагы белән каплый идек. Ә хәзер бераз гына сырхаулап китсәк тә, шундук даруханәгә йөгерәбез. Тылсымлы дару төймәләренең нинди генә төрләре юк анда, акчаң гына җитсен. Ә бүген башваткыч тапшыруында кунакта әнә шул дарулар турында бар нәрсәне дә белүче фармация көллиятеннән килгән уенчыларыбыз. Үзләре белән якыннан танышыйк. Беренче уенчыбыз Казан фармацевтика көллиятенең икенче курс студенты Хәния Гайнуллина. Икенче катнашучыбыз рус теле һәм әдәбият укытучысы Гөлнара Ризванова. Өченче уенчыбыз гамәли дәресләр үткәрү буенча җитәкче Алия Галимова. Мөхтәрәм кызлар, уеныбызны башлап җибәргәнче, башваткыч уенының кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булачак. Менә шушы экранга шакмаклар килеп чыгар, 22 сорауның җавабы яшерелгән шушы шакмакларга. Соравы миннән, әлбәттә, җавабы сездән. Җавапны яңгыратыр өчен сезгә өстәлдәге төймәләргә басарга кирәк булачак. Һәрбер дөрес җавап өчен бер балл тапшырыла. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уенында бер авыр сорау да очрый. Авыр сорауга җавап тапкан уенчыбыз 2 балл иясе булачак. Башваткыч тапшыруы безнең шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Уеныбызның ахырында иң күп балл җыйган уенчы уенның җиңүчесе булып таныла һәм инде башваткыч тапшыруыннан супер уен да тәкъдим ителә. Супер уендагы сорауга супер иттереп тә җавап биреп куйсагыз, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобиль сезнеке булачак. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорау, беренче сан, өстән аска дүрт хәрефтән торган сүз. Авыруны дәвалау яки кисәтү өчен кулланыла торган матдә яки матдәләр катнашмасы. Алия ханым? Дару. Дару, җавап дөрес, бер балл сезнеке. Казан фармация көллиятендә гомумән нинди фәннәрне укыталар, нинди фәннәр үзләштерәләр, нинди белгечлекләр үзләштерәләр? Һәм шуны да сорыйсы килә, менә дару дигәннән турыдан-туры дару җитештерүдә катнашалармы шәкертләр? Безнең медицина фармация көллиятендә без фармацевтларны укытабыз, лаборантларны һәм шәфкать туташларын. Фармацевтлар безнең практиканы даруханәләрдә үтәләр. Шунда ук алар даруларны үзләре дә ясарга өйрәнәләр. Аларның 4нче курста практикалар шундый бар. Фармацевтларыбыз менә инде уку бетергәч тә эшли алырга мөмкинчелекләре булсын өчен, аларның практик күнекмәләре булсын өчен безнең үзебезнең уку йортыбызда, Әмирхан урамында урнашкан уку йортыбызда үзебезнең өйрәнчек аптекабыз бар, даруханәбез бар. Анда безнең укучыларыбыз фармацевт урынына басып, шундый киоск анда махсус безнең бар, аптекага килгән, рецепт белән килгән авыруларга инде шул рецептка туры килә торган даруларны табарга өйрәнәләр һәм шулай касса аппараты белән эшләргә өйрәнәләр. Һәм шулай итеп үзләренең күнекмәләрен ныгыталар инде. Ярый, яхшы. Ә менә үзегез көллияткә ничегрәк килеп эләктегез? Язмыш юллары белән шулай килеп эләктем. Гомумән, кечкенәдән инде врачларга, аларның мөмкинчелекләренә, шундый кешеләрне дәвалый белүләренә гашыйк булып йөргән кеше инде мин. Нишләптер менә шул өлкәне үзем сайламадым. Шуңа гашыйк булсам да, бәлки менә шунда нишләп бармыйсың соң дип әйтүче булмагандыр. Гомумән, безнең әти белән әни үзебезнең иркебезгә куйдылар. Менә кемгә нәрсә якын, шуны ала дип. Мин инде кечкенәдән мәктәптә укыганда ук бик гашык идем үземнең рус теле укытучысына. Рәмзия ханым Миновна дигән. Ул хәзер Балтач районының Яңгул шәһәрендә, авылында яшәп ята. Бик күп сәламнәр сезгә, Рәмзия ханым. Бик зур рәхмәт сезгә шундый рус теленә һәм әдәбиятына шундый мәхәббәт миндә тәрбияләгәнегез өчен. Мин гел кызыга идем, сезнең кебек шулай мавыктыргыч итеп, кызык итеп балаларга рус телен укыту һәм рус әдәбиятын укытырга. Һәм менә шулай тормышка ашты. Хыялым хәзер мин рус теле дә укытам һәм врачлар белән дә бергә. Булачак фармацевтлар, шәфкать туташлары һәм лаборантлар белән мәш килеп шунда эшләп ятам инде. Менә шулай килеп эләктем мин көллияткә. Алия ханым, сезнең шушы көллияткә килеп эләгү тарихы турында да кызыксыныйк әле. Казан дәүләт медицина университетын тәмамладым, теш врачы. Хәзерге вакытта аспирантурада укыйм. Ординатурада укыган вакытта миңа бик ошады студентлар белән эшләргә. Эшләргә. Теш врачы гына түгел, үземне укытучы буларак та күрәдер идем. Чакырдылар мине көллияткә, укытып карыйсыңмы дип инде. Сез каршы килмәдегез? Бер дә уйламыйча ризалаштым, бер дә үкенмим. Ә менә медицина юнәлешен ничек сайларга булдыгыз шулай? Кечкенәдән киләме, гаиләдә берәрсе? Гаиләдән. Әтием минем теш врачы, теш табибы. Әнием минем военкоматта шәфкать туташы булып эшли. Һәм сеңлем инде Казан дәүләт медицина университетында 5 курста укый. Менә без гаилә гаилә белән. Гаилә династиясе сезнең шулай бит, димме? Ярый, яхшы. Хәния, сез бит әле менә студент кына, шәкерт кенә. Мин әйе, 2 курста укыйм. Минем кечкенәдән бирле фармацевт буласым килде. Гомумән, мин уку елларыннан бирле шул Казан шул юнәлешне сайлап, шунда укырга керәсем килде. Шулай менә 2 курста укыйм. Әлеге ошыймы укыру? Әйе, бик ошый, бик кызык. Дәресләр бик күңелле үтә, бик ошый. Ярый, алга таба да уңышлар һәммәгезгә дә, эшләрегездә дә һәм укуларыгызда да. Алга таба дәвам итәрбез. Сулдан уңга 4 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Сау сүзенең антонимы кирәк. Сау. Сәламәт дигән сүзнең антонимы, Гөлнара ханым? Авыру. Авыру һәм җавап дөрес, 1 балл сезнеке. Хәния, сине куркытмадымы шушы юнәлешне сайлау? Юк, куркытмады. Син үзең кайсы яклардан? Мин Яшел Үзән районы Күгәй авылыннан. Күгәй авылыннан? Әйе. Юк, мин курыкмадым, үземнең теләгем белән яратып кердем. Гөлнара ханым, сез үзегез кайсы яклардан дип әйттегез? Яңгул, Балтач якларын искә төшереп үттегез. Чыгышыгыз белән кайсы яклардан сез? Мин Балтач районы Нөнәгәр авылыннан. Нөнәгәр авылыннан. Әйе. Мин гаиләдә бердән-бер һәм олы бала. Минем 4 энем бар. Алар да медицина өлкәсендә түгелдер? Юк, алар медицина өлкәсендә түгел. Медицина өлкәсен сайламадылар алар. Менә бүгенге көндә ул өйдә инде, төп өйдә безнең әтием һәм әнием генә калдылар. Бөтенебез кошлар кебек очып беттек, төрлебез төрле якка таралып. Менә шулай һәрберсе, һәрберебез җаны теләгән юнәлешне, җаны теләгән һөнәрне сайлап алды. Алия ханым, сезнең гаилә белән танышып үттек. Кайсы яклардан сез? Мин Казаннан булам. Казанның үзеннән. Казанның үзеннән. Ярар, кайдан гына булсагыз да, сез бүген башваткыч тапшыруында һәм уеныбыз алга таба дәвам итә. Өстән аска 2 сан, 8 хәреф. Дару һәм башка медицина товарларын сату урыны. Алия ханым? Дарухана. Дарухана, җавап дөрес. Бу балл сезнеке. Кайчаннан бирле бу көллият эшләп килә? Гомумән, көллиятебез тарихы төбәгебездә фармация предметы укытыла башлау тарихына барып бәйләнә. 1804 елда Казанда Император университеты ачыла. Һәм шушы университетта башта 3 кенә факультет була, аннары 10 ел үткәч, 1814 елда 4 факультет итеп медицина факультеты ачыла. Бу медицина факультетында медицинада югары дәрәҗәдә галим булган бик күп чит ил профессорлары, галимнәр укыталар бездә Казанда. Һәм шуларның берсе 1829 елда шушы Казан университеты кысаларында беренче даруханәне ачып җибәрә. Бу даруханә шулай уңышлы гына эшләп килә. 29 елда анда уже икенче кеше җитәкче була, төрле-төрле чит ил галимнәре җитәкчеләре булалар. 1919 ел килеп җитә. Ул елны Казанда татар врачларының беренче губерния, врачларның беренче губерния съезды була. Һәм шушы съездда күтәрелә сорау: ни өчен әле университетта фармацевтика факультеты ясамаска? Алдынгы карашлы галим Альберт Альбертович Вильде дигән галим шушы сорау белән җентекләп шөгыльләнә башлый һәм аның тырышлыклары тормышка аша. 1921 елның 5 октябрендә бу факультет эшли башлый, фармацевтика мәктәбе булып, гамәли дәресләр үткәрер өчен беренче аптека, менә сез аны барыгыз да беләсез, Бауман урамында сәгатьтән ерак түгел, Проломный урамы була ул, элек 8 аптека дигән аптекада беренче фармацевтика мәктәбе ачылып эшли башлый. Юбилей түгелме соң? Әйе, менә агымдагы 2021 елыбыз, безнең юбилей елы, безгә 5 октябрьдә Безнең көллиятебезгә 100 ел тула һәм шул юбилей исәбеннән без сезгә музеегызга күчтәнәчкә, истәлеккә шундый бокаллар алып килдек. Игътибар итсәгез, анда безнең логотип урнаштырылган һәм шушы 100 ел дәвамында безнең көллиятебез кайсы биналарда урнашкан булган, шуларның барысында фотографиясен күрергә була. Бу күчтәнәчләргә якынрак килеп күз салсам була торгандыр, шулай бит димме? Карап үтик әле, нәрсә сурәтләнгән булып чыкты монда? Монда безнең көллиятебез 100 ел дәвамында урнашкан биналар. Хәзер безнең уку йортлары берничә. Төп бинабыз Тукай урамы 73 йорт, ул да анда фотографиясе бар. Яхшы. Бүләкләргә тукталганнан бер дәвам итик инде. Менә монда зур гына бер кәрзин күрдем бит әле мин. Шушы кәрзиндә дару үләннәре җыелган. Дару үләннәр гөлләмәсе. Мин сезгә шул кәрзинне бүләк итәм. Безнең татар халкыбызның яраткан үләннәре бар, шулай бит? Әйе, әйе. Барыбер дару. Ә монда нәрсәләр бар соң? Менә мин карлыган дигәнне күрәм. Мәтрүшкә, юкә чәчәге. Юкә чәчәге. Тагын Хәния нәрсәләр җыйдың? Хәния, тагын нәрсәләр бар анда? Мәтрүшкә. Мәтрүшкәнең сорысы да, зәңгәре дә бар. Уртасында бал да бар әле анда. Балы да бар. Бөтнек. Монда гомумән сау булыйм, авырмыйм дисәң, менә шушы үләннәрне. Тиз генә сихәтләним, тиз генә сикереп торыйм дип уйлаган кеше инде менә шуларның бөтенесен куллана да сикереп тора. Урынын белеп кулланырга. Әйе, һәм урынын белеп кулланырга кирәк. Рәхмәт сезгә. Мин сезгә торт пешереп алып килдем. Без бит мин укучыларым белән гигиена һәм экология человекны өйрәтәбез укучыларыбызга. Без анда дөрес туклануны өйрәнәбез, экологияне сакларга өйрәнәбез инде. Шуннан чыгып сезгә торт пешереп алып килдем. Рәхмәт сезгә, кызлар, һәрберегезгә бер шарбал! Мөхтәрәм кызлар, менә көллиятнең тарихына тукталганбыз икән инде. Студиябездә безнең шулай ук бүген кунак бар. Казанның медицина фармация көллиятенең җитәкчесе Мусин Наил Мазгар улы. Шуңа күрә без аны бирегә мәйданчыгыбызга чакырып алыйк. Рәхим итегез. Казан медицина һәм фармация көллияте Россиядә дан казанган уку йорты. Безнең уку йортында фармацевтларны, шәфкать туташлары һәм лаборантлар әзерлиләр. Фармацевтлар дару ясарга өйрәнәләр, даруханәләрдә эшләргә әзерләнәләр. Шәфкать туташлары табибларның беренче ярдәмчеләре. Лаборантлар диагноз куюда бик зур роль уйныйлар. Безнең көллиятне тәмамлаган укучылар күбесе медицина университетына укырга керәләр. Фармацевт, шәфкать туташы, бәлки лаборант сезнең буласы килсә, безнең көллияткә рәхим итегез. Дәвам итәбез уеныбызны алга таба. Өстән аска, 3 сан, 4 хәреф. Агачларга да, куакларга да карамаучы бер яки күп еллык үсемлек. Нәрсә булырга мөмкин бу? Гөлнара ханым, үлән, әлбәттә. Җавабы дөрес, 1 балл сезнеке. Менә үләннәр дигәннән. Гомумән, үләннәрне үзегез җыясызмы? Без һәр елны җәй көне гаиләбез белән иван-чәй җыябыз. Ул иван-чәйне без мунча пичләрендә киптереп, кышка әзерлибез. Мәтрүшкәләр, карлыган яфраклары киптереп. Күчтәнәчләр, бүләкләр арасында да күп еллык үләннәрне без карап үттек. Ләкин шулай әйтегез әле, сезнең көллияттә ялгышмасам музей да эшли бугай, әйме? Әйе, анда менә шул беренче дару ясау да кулланылган аппаратуралар, шуларны бөтенесен укучыларыбыз күзәтеп, белемнәренең башлангычы, белемнәренең башлангычы, әйе, безнең тарих укытучыбыз Елена Юрьевна шул музейның җитәкчесе, аңа бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәрбер беренче курс укучыларын шулай җыеп, дәресләрендә музеена алып килеп, җентекләп, бөтенесен сөйләп аңлата. Бик күп экспонатлар бар, килегез, күрсәтербез сезгә дә, көтеп калабыз. Юкка гына әйтмиләр бит, үткәнен белмәгәннең киләчәге юк диләр. Шуңа күрә тарихыбызны онытмыйча, яңа белемгә омтылып яшик. Чираттагы сорау, сулдан уңга 5 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Миһербанлы дигән мәгънәгә ия булган хатын-кыз исеме. Менә арагызда кайсыгыз бик миһербанлы икән? Барыгыз да миһербанлы шикелле дә инде. Хәния. Хәния һәм бер балл Хәния сезнеке. Хәния, исемең матур, үзең чибәр. Гадәттә Хәния исемле кешеләр бик талантлы була бит. Алар я җырлый, я шигырь сөйли. Синдә бер-бер шундый сәнгати талант юкмы? Әйе, мин җырлыйм да, үзем шигырьләр дә иҗат итәм. Менә бүген шуның берәрсен безгә тәкъдим итеп китсәң, без әлбәттә бик шат булыр идек. Әйе, мин сезгә үземнең иҗат иткән шигыремне укып китәм. Рәхим итегез. Каюм Насыйриның туган җире, Яшел Үзән минем туган як. Авылымның тиңсез гүзәллеге күңелемдә мәңге калачак. Монда минем тәүге адымнарым, бала чагым, мәктәп еллары. Иңнәремә җылы канат куйган әнкәемнең бишек җырлары. Яшел Үзән кызы Хания мин. Үз телемдә телем ачылган. Туган телем, җир, су, икмәк аша күңел сукмагына кушылган. Туган телем минем татар теле. Милләтемнең күңел көзгесе. Туган телем минем татар теле. Тормыш яме, яшәү өлгесе. Тормыш яме, яшәү өлгесе. Афәрин, Хәния. Хәния, кара әле, менә монда бик матур гына бер китапны да күрәм мин. Бу китап Рафил абый Җәләлиев. Менә гел үзем язган сыман инде. Әйе. Бу китапны Рафил абый Җәләлиев иҗат иткән. Бу сезнең якташыгыз? Әйе, бу мин, безнең якташыбыз. Бу китап минем Күгәй авылы турында. Һәм форсаттан файдаланып, сезгә шу китапны Башваткыч музеена бүләк итәм. Башваткыч музеена бу китапны кабул итеп алдык, ә шигырегез өчен сезгә бер балл тапшырабыз. Чираттагы сорау өстән аска дүртенче сан, биш хәрефтән торган сүз. Тере, җитез, кызу сүзләренең синонимы кирәк. Энергиясе ташып торган кешене шундый дип әйтәбез инде без. Менә әйтәләр бит инде, бик менә шундый төрле-төрле чараларда катнашырга. Алия ханым? Актив. Актив. Җавап дөрес, балл сезнеке. Киттек алга таба. Өстән аска алтынчы сан, биш хәрефтән торган сүз. Кемгә дә булса яисә нәрсәгә дә булса булышлык күрсәтү. Хәния? Ярдәм. Ярдәм. Бу җавап бер балл алып килә сезгә. Менә ярдәм дигәннән студентлар волонтерлык хезмәтендә актив катнаша дип беләм. Безнең көллиятебездә волонтер-медиклар бар. Әйе. Волонтер-медиклар, волонтер победы бар. Безнең укучылар шифаханәләрдә булышалар врачларга. Мәктәпләргә барып ачык лекцияләр укыйлар. Наркотикларга каршы көрәш турында. Көрәш турында укыйлар, әйе. Волонтеры Победы ветераннарга булыштылар, шалтыратып әйтәләр ветераннар, өйләрен җыештырып китәргәме, нитәргәме, булышырга, магазинга барып килергә, шундый Шундый чараларда. Шундый чараларда әйе булышалар. 2013 елда мин үзем дә волонтер булдым. Универсиада вакытында инде. Без дә шулай иттереп, врачлар янында утырып, ярдәмләшеп, ярдәмләшеп, әйе. Бер-беребезгә ярдәмләшеп яшәргә насыйп булсын. Алга таба дәвам итик. Менә без мин әйтеп узган авыр сорауга килеп җиттек. Сулдан уңга җиденче сан, биш хәрефтән торган сүз. Авыр сорау дип әйттем. Җавап өчен 2 балл тапшырабыз. Шифалы үзлек, тәнгә файда алу. Башка төрле бер сүз белән генә ничек атарга мөмкин без? Гөлнара ханым? Сихәт. Сихәт, җавабы дөрес һәм 2 балл сезнеке. Алга таба барабыз. Өстән аска 8 сан, 7 хәрефтән торган сүз булыр. Геометрик фигура. Нинди фигуралар булырга мөмкин? Хәния? Трапеция. Трапеция монда бик сыеп бетмәс шул. Гөлнара ханым. Түгәрәк. Әлбәттә, түгәрәк. Җавап дөрес, баллны сезгә тапшырабыз. Түгәрәк сүзе килеп чыккан икән инде студентларның укудан тыш нәрсә белән шөгыльләнүләре турында да сөйләшеп үтик әле. Студентларның укудан тыш вакытлары белән, тәрбияви эшләр белән безнең Директорыбызның урынбасары Алехина Нина ханым Ювенальевна җитәкли. Безнең колледжыбызда медуниверситет каршындагы колледж бит инде без хәзер. Шуңа күрә безнең медуниверситетта үтә ул түгәрәкләр, бик күп түгәрәкләр бар. Нинди ул менә? Спорт түгәрәкләре дә бар. Спорт түгәрәкләре? Әйе. Баскетбол да бар, үзебезнең командабыз гел җиңүләр ала, волейбол командасы, регби буенча түгәрәк тә бар. Һәм шулай ук музыкаль түгәрәкләребез бик күп, вокалистлар бар безнең, бар безнең хореография түгәрәкләре. Һәр вакытны да бөтен үткәрелә торган конкурсларда катнашып, тырышып, үзләренең осталыкларын күрсәтәләр. Бик теләп йөриләр укучыларыбыз, расписаниеләрен алдан ук беләләр, үз теләкләре белән язылып, бик теләп шул түгәрәк эшчәнлекләрендә катнашалар. Спорт түгәрәкләре турында сөйләшүен сөйләштек тә, менә бу кубокка күзем төште. Бу нинди кубок һәм нинди ярышларда җиңү яулаган өчен тапшырдылар? Гомумән, ул берәү генәме сездә? Юк, бездә кубоклар, грамоталар, дипломнар бик күп. Бу безнең теннис турниры буенча спартакиадада беренче урын алган лыктан бирелгән кубок. Ничәнче елда бу? 2019 елда булды бу. Менә монда бер дипломны күрәм. Беренче дәрәҗә. Беренче дәрәҗә профмастерство буенча. Безнекеләр World Skills'ка да әзерләнәләр бит инде. Анда да профмастерство буенча. Менә, Хәния, шушы урында сезгә күчик әле. Сез үзегез нинди түгәрәкләргә йөрисез? Мин бик тә яратып җыр түгәрәгенә йөрим. Күптән түгел генә мин татар кызы бәйгесендә катнаштым. Әнием ярдәм итте, шулай ук Фирәүзә Яхиевна да бик күп ярдәм итте миңа. Алга таба да яңа-яңа җиңүләр, яңа үрләр насыйп булсын үзеңә. Ә без уеныбыз алга таба дәвам итик. Өстән аска 7 сан, 7 хәрефтән торган сүз. Уку йорты укучысы. Хәния? Студент. Әлбәттә, студент. Студент үзе турында белмәскә мөмкинме инде бер балл. Сезнеке. Студентлар кабул итү быел ничегрәк узды соң? Быел бит вәзгыять катлаулырак, шулай бит? Безнең конкурс бик зур, теләүчеләр бик күп. Архангельскийдан да бар, менә хәзер Казахстаннан да килеп укыйлар безгә. Мин куратор булып тора торган группада иң ерак укучылар укыйлар. Берсе Байконур шәһәреннән бер егетебез, бер кызыбыз Россиянең иң салкын ноктасы Аймикон республикасының бер поселогыннан хәтле килде безгә укырга. Менә шундый географиябез шундый киң. Шулай ук бар Мәскәүдән укучыларыбыз, Башкортстаннан, Ульяновскидан, Киров өлкәсеннән, Мариэльдән һәм башка һәм башка төбәкләрдән, Татарстаннан инде һәр районыннан да укучыларыбыз бар. Хәния, имтиханнар бирү мәсьәләсе турында сорыйм әле. Мин 9 класста 2 фәннән имтихан бирдем. Химия һәм биология. Өйрәнсәң, җиңел, авыр түгел. Тулай торак биреләме? Безнең Чуйкова урамында урнашкан, бөтен заман таләпләренә туры китереп җиһазландырылган. Анда безнең инде күп еллар фидакарь хезмәтен куеп, бөтен җаваплылыгын үз өстенә алып, аңлап, Роза ханым Шамсудиновна комендант булып тора. Шулай ук бар анда безнең тәрбиячебез, яңадан әле аларны тормышка өйрәтүче, чөнки бит инде тулай торак ул аерым тормыш. Ул кечкенә генә дәүләт шикелле, шунда бөтен тәртипләргә өйрәтеп, укучыларыбызга ярдәм кулын сузучы тәрбиячебез Роза ханым Зарифовна. Алар барысы да инде менә шунда тулай торакта үзләрен балаларга уңайлы һәм рәхәт булсын өчен бөтен көчләрен куялар. Гомумән, студентларыбызны инде шулай бик якын итеп кабул итәбез. Мәсәлән, минем 2 студентым шул, нәкъ менә шул 2 иң ерагы быел авырдылар. Үзләрен өйдәгечә хис итсеннәр дип, үзем ясап пилмәннәр алып бардым аларга. Тулай тораккамы? Әйе, ипи пешерәм мин, тәмле итеп ипи пешереп алып килдем. Хәзер дә әле әйтәләр, сезнең ипигез бигрәк тәмле иде дип. Шулай исләренә төшерәләр. Менә бөтен укытучылар, гомумән, менә беренче курс укытучыларының барысына да бик зур рәхмәтләребезне әйтәсем, җиткерәсем килә. Бөтен җитәкчелек исеменнән күп еллар инде беренче курс укучыларын үз балалары кебек кабул итеп, бөтен җан җылыларын биреп, аларга ярдәм итәләр укырга, максатларыннан тайпылмаска, артка бармаска, алга барырга, үкенмәскә, үз-үзеңә ышанырга ярдәм итәләр укытучыларыбыз Фира Абдуловна, Наиля Абдулаевна, Миләүшә Кабировна, Галина Николаевна. Безнең көллиятебез өчен фидакарь хезмәтен куеп, көллиятебез абруен үстерүгә бик зур тырышлык куючы бөтен укытучыларга рәхмәтебезне җиткерәсебез килә һәм бигрәк тә инде көллиятебезнең җитәкчесе, директорыбыз Наил Мазгарович Мусинга бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушы укытучыларның, укучыларның, шәкертләрнең, студентларның барчасына да зурдан-зур сәламнәрне җибәреп калыйк, алар безне карыйлар бит. Бик зур сәлам барыгызга да. Тулай торактан көллиятебезгә инде кире кайтсак, тарих битләренә тагын күз салсак, шуны әйтәсем килә. 1990 елда безнең училищеда фармацевтлар белән беррәттән шәфкать туташлары һәм лаборантлар әзерли башлыйлар. 1997 елдан училищебыз медицина һәм фармацевтика училищесы итеп үзгәртелә. 2012 елдан заман таләпләренә туры китерелеп, программалар төзелгәч, уку планнары үзгәртелгәч, училищебыз көллият исемен ала. Һәм шулай итеп бүгенге көндә без Казан дәүләт медицина университеты каршындагы Казан медицина фармацевтика көллияте булып торабыз. Әйе, алга таба да сезнең эшчәнлегегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Шәкертләр күп килеп торсын, укытучыларыгыз сау-сәламәт булсын, гомумән эшчәнлегегез гөрләп барсын. Уеныбыз алга таба дәвам итә, кызлар. Мин чираттагы сорауны укыйм. Сулдан уңга, 9 сан, 5 хәреф. Сулыш юлларының ялкынсынуы һәм бизгәк халәте белән характерлана торган вируслы үткен авыру. Нинди авыру турында сүз бара? Алия ханым? Грипп. Грипп турында сүз бара һәм җавабы дөрес. 1 балл сезнеке. Әйтик, мин грипп белән чирләп киттем ди. Менә мин хәзер сезгә мөрәҗәгать иткән очракта, сез миңа ничегрәк итеп ярдәм итә аласыз инде? Мәтрүшкәле чәй. Мәтрүшкәле чәй, иң беренче чиратта. Баллар белән. Баллар. Балның кайсы да барамы? Юкәнеке кирәкме? Карабодайныкы да ярыймы? Барысын да бал кортлары җыя, барсы да ярый. Барсы да ярый. Димәк, бал белән, мәтрүшкә белән чәй эчергә, сөт ярамыймы? Беләсезме, сөтне куллануга хәзер төрле фикерләр йөри бит. Менә шул турыда әйтегез әле. Әйе, чөнки кайсы бер шундый фикерләр бар, андый авырулар булганда, ул бит инде безнең ашказанында, эчәк юлларында микроблар бик күп була һәм сөтне куллану шул микробларның тагын да ныграк үрчүенә сәбәпче булырга мөмкин дип дигән фикер бар. Шуңа күрә үземнән чыгып сезгә тәкъдим итәсем килә. Мәтрүшкәнең нәкъ менә сарысын. Сары мәтрүшкә. Әйе, сары мәтрүшкә менә салкын тигәндә минем әбием мәрхүмә ул һәрвакыт менә шуны банкада гына пешереп, шундый шуны эчертә торган һәм шул ничектер менә бик җиңеләйтеп җибәрәдер. Мөхтәрәм тамашачылар, андый-мондый чирләп китә калсагыз, сары мәтрүшкә, кайнар чәй сезне аякка бастырачак. Чираттагы сорау сулдан уңга. 10 сан 5 хәрефтән торган сүз. Фән. Укытыла торган бер фән. Нинди фән турында сүз бара? Хәния. Химия. Химия турында сүз бара. Җавап дөрес, 1 балл сезнеке. Практикага кайсы җирләргә, кайсы юнәлешләргә җибәрәләр шәкертләрне? Укучыларыбызны төрле җиргә җибәрәбез, төрле шифаханәләргә, даруханәләргә, лабораторияләргә дә җибәрәбез. Ел дәвамында ул бара, ул безнең практика инде. Педагогик көллиятендә укыганда безнең бер көн бар иде. Бер көнне менә без практика көне уздырдык. Ә сездә, димәк, дәресләр тәмамланганнан соң зачетлар бирелгәч, алар китәләр практикага. Әйтик, мәсәлән, шәфкать туташларын тиздән җибәрәм практикага. Алар минем китәләр 9 атнага. 9 атнага? 9 атнага китәләр, әйе. 9 атна алар шифаханәдә булачаклар, табибларның ярдәмчесе булалар инде алар. Даруханәдә ничек? Анда бит табиблар юк. Даруханәдә провизорларның, фармацевтларның ярдәмчеләре булып эшлиләр баштан. Практика шул ягы белән яхшы. Практика үткәч, выпускниклар безнең эшкә кала алалар шул ук даруханәләрдә. Димәк, шәкертләр, студентлар укуны тәмамлаганнан соң эшкә урнашу ягы да кайгыртылган сезнең көллияттә дип әйтергә кирәк инде, шулай бит? Безнең көллиятебездә уку укыту процессын бик югары дәрәҗәдә куеп, бик зур таләпләр белән алып бара Татарстаннан атказанган укытучысы Дания ханым Ихсановна. Бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез аңа, бөтен әти-әниләр һәм укучылар исеменнән. Шушы уку дәрәҗәсенең югары булуы аркасында безнең укучыларыбызны теләсә кайсы эшкә колач җәеп каршы алалар. Курыкмыйча әйтә алам, безне укып бетергән студентлар 100% эшкә урнашып баралар. Һәрвакыт эш урыны табалар үзләренә. Безнең көллиятне бетергән фармацевтлар шушы медицина университетына кереп, бездән соң 3 ел дәвамында гына югары белем алып чыга алалар. Бу программа фармацевтлар өчен каралган. Әгәр дә теләгегез бар икән, студентларны шушы көллияткә чакырып калабыз. Башваткычның яртысы шишелгән һәм нәкъ тә шушы урында кайсы уенчының күпме балл җыйганлыгын игълан итеп алыйм әле. 5'әр балл ияләре булып Алия Галимова һәм Гөлнара Ризвановалар баралар. 7 балл иясе шәкертегез Хәния Гайнуллина. Башваткыч уены алга таба дәвам итә. Чираттагы сорау. Сулдан уңга 11 сан 4 хәрефтән торган сүз. Шигырьдә төшеп калган сүзне белергә кирәк. Салкын карга басып килә. Алсу килә. Гөлнара ханым дөрес, Алсу килә. Алкышлап җибәрәбез, Гөлнара ханымга бер баллны тапшырабыз. Һади Такташ шигыреннән алынган бу өзек, менә нәкъ тә шушы урында иҗат дөньясына кереп киткән без икән, бер музыкаль номер тыңлап аласы килә. Берәрегез берәр шигырь яки берәр җыр яңгыратып китмәс микән, ә? Безнең көллиятебезнең күпчелек студентларының кумиры булган энем. Бер туган энегез? Бер туган энемне алып килдем, Фасихов Расимны. Менә ул сезгә минем өчен шундый матур музыкаль күчтәнәч тапшырыр. Үзе язган бик матур җырын. Сезнең исемнән Рәсим Фасиховны мәйданчыгыбызга чакырып алабыз. Гитарада уйный бер егет, сайлап кына моңлы көйләрне. Кем өчен уйный юл өздереп, кем дип тибә аның йөрәге. Уйный егет, уйлый моңлана, сагышларын шулай тарата. Эх, син егет, булма кыюсыз, кызлар кыюларны ярата. Уйный егет, уйлый моңлана, сагышларын шулай тарата. Эх, син егет, булма кыюсыз, кызлар кыюларны ярата. Гитарада уйный бер егет, сөйде хисе тулы йөрәге. Күңелендә бер генә сорау, аңлар микән аны сөйгәнне? Уйный егет, уйлый моңлана, сагышларын шулай тарата. Эх, син егет, булма кыюсыз, кызлар кыюларны ярата. Уйный егет, уйлый моңлана, сагышларын шулай тарата. Эх, син егет, булма кыюсыз, кызлар кыюларны ярата. Эх, син егет, булма кыюсыз, кызлар кыюларны ярата. Кызлар кыюларны ярата. Җыр фестивальләре лауреаты, шулай ук минем якташым Рәсим Фасихов үзенең матур җырларын бүләк итте һәм Гөлнара ханым сезгә бер балл алып килде. Ә уеныбыз алга таба дәвам итә. Чираттагы сорау. Өстән аска 12 сан 7 хәреф. Бу әйтем, менә монда нинди сүз төшеп калган? Менә шушындый тәндә, шушындый акыл диләр. Гөлнара ханым. Сәламәт. Сәламәт тәндә сәламәт акыл, дөрес бал сезнеке. Сулдан уңга 13 сан, 4 хәреф. Авырудан дәвалану, көчләрне торгызу, тагын нинди сүз белән атарга мөмкин? 4 кенә хәреф. Менә бу даруның күрдем әле диләр. Менә шушы әйберсен күрдем әле диләр. Шифа. Шифа, җавабы дөрес. Алия ханым, бер балл сезнеке. Ничегрәк итеп кулланасыз дару үләннәрен дару ясаганда? Ничек кулланырга өйрәтә торган аерым фәнебез бар, ул безнең фармакогнозия дип атала. Кайсы үләнне нинди максатта кулланырга, нинди формада ул булырга тиеш, төнәтеп эчәргә кирәкме аны үзен генә, я булмаса бүтән дарулар белән бергә катнаштырып, төймә рәвешендә эшләргә кирәкме, я булмаса инде төеп, порошок шикелле формада кулланырга кирәкме. Менә шуларның барысын да аерым фәнебез, спецпредмет дип атала инде ул, махсус фәнебез фармакогнозия дәресендә өйрәнә балалар. Барыбер дә дару темасына кереп киткәч, даруханәләрдә сатыла бит инде безнең дарулар, шулай бит. Менә аларның составын өйрәнү ничектер барамы? Әйе, өйрәнәләр. Фармакология дәресендә бөтен составларын даруларның өйрәнәләр, ничек кулланырга, ничек эчәргә, барысын да шул фәнне үткәндә өйрәнәләр инде алар. Менә шушы спецпредметларны укыр өчен аерым махсус кабинетлар бар. Бөтенесе дә алар җиһазландырылган кирәкле әйберләр белән. Реанимация үткәрергә нәрсәләр эшли белергә тиеш. Реанимация бүлмәсе дә бар бездә. Лабораторная диагностика анализларын ничек Менә нәрсәләр үткәрергә. бар анда, нинди җиһазлар бар? Мин үзем менә музыкант булгач, минем өйдә гармун бар, баян бар, синтезатор бар. Ә менә ул бүлмәләрдә нинди әйберләр бар? Лаборантлар безнең микроскоп белән эшлиләр Микроскоп. инде. Шәфкать туташларына без манекеннар бирәбез. Шул манекенда инде алар беренче ярдәмне күрсәтергә өйрәнәләр. Гади генә манекен түгел инде, ул теге датчиклар белән бөтен әйберсе Махсус. дөрес эшлиме, дөрес күрсәтәме ярдәмне, бу эш дөрес башкарыламы, бөтенесен датчиклары күрсәтеп тора инде. Укучы белә инде ул менә дөрес эшлиме, алган белемнәрен куллана беләме, юкмы, бөтенесен инде алар үзләре үк күреп торалар үз күзләре белән. Барыбер дә фәннәргә тукталганнан соң, Гөлнара ханым, сез бит инде рус теле әдәбияты укытасыз. Алия ханым, сезнең фән ничек атала гомумән? Гигиена, экология человека дип атала минем фәнем. Бу нәрсәне өйрәнә инде? Экологияне сакларга өйрәнәбез, дөрес тукланырга, кайсы ризыклар нинди авыруны китереп чыгаруын өйрәнәбез. Шул турыда. Әйе. Тагын әле әйтеп үтәсем килә, бер рус теле генә укый дип аптырап калмасыннар тамашачыларыбыз. Рус теле һәм әдәбияты, татар теле һәм инглиз теле өйрәнә укучыларыбыз, беренче курстан башлап ахыргы курска хәтле, һәм әлбәттә инде медицина теле, латин теле өйрәнелә. Латинча үсемлекләрнең дә терминнарын өйрәнәләр, даруларның да терминнарын өйрәнәләр, төрле авыруларның да терминнарын өйрәнәләр. Менә шундый бик кызыклы дәресләр бездә үткәрелә. Программабыз бик шундый уңайлы итеп төзелгән. Балалар бик теләп татар телен өйрәнәләр. Бу дәрестә татар теле буенча гына белем алмыйлар, ә татарча сүзләр кулланып, җөмләләр матур төзеп, пациентлар белән сөйләшергә, аралашырга Әңгәмә өйрәнәләр. кору. Әйе, әңгәмә корылга. Фармацевтлар дару сорап килгән кешеләргә ничек җавап бирергә тиеш, лаборантлар анализлар биргән кешеләр белән ничек сөйләшергә тиеш, һәм инде шәфкать туташлары алар ничек итеп бөтен зарларын аңлап, аларга, пациентларга ничек итеп ярдәм итәргә тиеш, үзләрен ничек итеп күрсәтергә, шундый миһербанлы, шәфкатьле кешеләр икәнлекләрен сөйләмнәре белән, сөйләм культурасы дигән дәрес ул безнең, күрсәтергә өйрәнәләр ул Аралашу дәресләрдә. этикасын өйрәнәләр, Әйе, шулай бит инде? аралашу этикасын өйрәнәләр. Ярар, ни генә булса да без Татарстанда яшибез. Без үзебез татарлар, татар булып калыйк, татар телендә аралашыйк һәм сөйләшик. Чираттагы сорау өстән аска ундүртенче сан, җиде хәреф. Сынау сүзенең синонимы. Ания? Имтихан. Имтихан, дөрес җавап, бер балл сезнеке. Имтихан дигәннән миңа бу елны приемный комиссияда да эшләп алырга туры килде. Безнең бу елны конкурс бер урынга 5 кеше иде. Бездә конкурс аттестатов бара. Аттестатларның урта баллын карап, шул баллардан инде укырга керәләр. Бу пандемия аркасында бик авырракка туры килде. Булачак укучыларны күрмәдек. Алар безгә почта аша гына җибәрделәр. Электрон адреска. Электрон аша или почтага хат белән килде. Көнгә 3-4 тапкыр почтага йөгердем мин җәй көне. Елдагыча безгә студент укучылар бик күп килә. Барлыгы бездә 800 укучы укый. 800 ләп укучы бүгенге көндә белем ала. Студентлар, килегез Казан фармация көллиятенә. Уеныбызны алга таба дәвам итәбез, кызлар. Чираттагы сорау сулдан уңга 15 сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр. Медицина, фармацевтика өлкәсендә эшләгәннәрнең өске киеме. Алия ханым. Халат. Җавап дөрес, 1 балл. Халат. Һәрбер дәрескә керәбез. Укытучылар да, укучылар да ак халаттан. Ак халаттан йөрибез. Әле укучылар халаттан гына түгел, һәр вакытта ак шапкадан да булырга тиеш, медицина шапкасыннан. Аннан соң инде быел тагын бер мәҗбүри маскадан. Маска. Маскада. Әйе, шуңа күрә маскаң, халатың һәм башлыгың, шапкаң булмаса, көллияткә сине хәтта кертмиләр дә. Алга барабыз, сулдан уңга 16 сан 5 хәреф. Узган гасырның 20-30 елларында СССРда кабул ителгән язу графикасы. Гөлнара ханым? Латин. Латин графикасы, дөрес җавап, 1 балл сезнеке. Сулдан уңга 19 сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Тәлгәшле, саргылт, кызыл җимешләре булган агач. Алия ханым. Миләш. Миләш, җавабы дөрес, баллы сезнеке. Чираттагы сорау өстән аска 17 сан 4 хәреф. Мәкальдә төшеп калган сүзне белергә кирәк. Җылы сүз җанга. Гөлнара ханым. Дәва. Җанга дәва диләр, җавабыгыз дөрес. Бу баллны без сезгә тапшырабыз. Без дәвалыйбыз тәнебезне дару белән. Ә менә җаныбызны дәвалыйбыз гадәттә җыр белән. Шушы урында бер җыр тыңлап үтәсе килә. Алия ханым, сез җырлап бирмәссез микән? Мин сезгә күчтәнәчкә гаилә дусларыбызны, көллия дусларыбызны кунакка алып килдем инде монда. Ул Илшат Валиев и Илфат Шәйхов. Без шәп егетләребезне нәкъ тә шушы мизгелдә башваткыч мәйданчыгында көтеп калабыз. Рәхим итегез, егетләр! Син миңа, мин сиңа, туганбыз дөньяга, ерак бит аралар, кавышмыйбыз шуңа. Эзләп тап син мине, еракта булсам да, язмышым буталып, читләтеп узсам да, эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җиде кат, булма син ятларга сөйгән яр. Син бит миңа дип туган пар. Эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җиде кат, булма син ятларга сөйгән яр. Син бит миңа дип туган пар. Мин барам яныңа, син дә кил, соңлама. Язларда күңелләр күңелгә тартыла. Чәчәккә чәчәкләр, йөрәккә йөрәкләр. Язларда ирешә теләккә теләкләр. Эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җиде кат, булма син ятларга, сөйгән яр. Син бит миңа дип туган пар. Күп кенә җыр фестивальләре лауреаты Илшат Вәлиев, ә баянда Татарстанның атказанган артисты Илфат Шәехов. Һәм шушы җыр хөрмәтенә Алия ханым сезгә бер балл. Ә уеныбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау сулдан уңга 20 сан 5 хәреф. Җәмгыять үсешенең билгеле бер чорында булып узган вакыйгалар тезмәсе. Илнара ханым? Тарих. Тарих, әлбәттә. Тарих, әлбәттә, җавабы дөрес, балл сезнеке. Өстән аска 18 сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Исеме кирәк. Танылган татар мәгърифәтчесе, тел галиме, тарихчы. Гөлнара ханым? Каюм Насыйри. Каюм Насыйри. Дөрес, әлбәттә. 1 балл. Каюм Насыйри ул минем якташым. Олы Очасырда музейлары бар. Әйе. Без шулай ук ул музейларга йөрибез. Мәктәп вакытларында да ул музейларга барганыгыбыз бар. Әйе, менә музейлар турында сөйләшә башласак, бында инде тагын аерым бер тапшыру сөйләшер идек, шулай бит име? Һәм башваткычның бүгенгесен без шишеп бетердек. Шушы мизгелдә 8 балл иясе, икенче курс студенткасы Хәния Гайнуллина. Хәния, әле синең алга таба зурдан-зур җиңүләр булачак. Уңышлар гына теләп калабыз. 9 балл иясе Алия Галимова. 12 балл иясе Гөлнара Ризванова. Мин сезне бүләкләр киштәсе янына чакырып калам. Хәния, рәхим итегез минем янга. Аттырып җибәрик. Шар менеп китте һәм инде ул үзенең бүләген эзләп табачак. 6 сан. Кухняда, әлбәттә, кызларга ярдәмгә килә торган иң шәп җиһазларның берсе минем кулларымда. Һәм әлбәттә, шушы бүләкне мин сиңа тапшырам. Кабул итеп ал! Бүләк сезнеке. Беренчедән, минем әти-әниемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук барлык туганнарыма да күп сәлам. Шулай ук мине укыта торган укытучыларга да кайнар сәламнәр. Рәхмәт бик зур. Алия ханым, рәхим итегез янәшәмә. Киттек әйдә. 5 сан. Теш табибына барып, тәмле чәйләр эчеп кайтырга насыйп булсын дигән фикер туды. Шуңа күрә сезгә кунакка без килербез инде, шушы чәйнектән чәйләр эчәргә, әйме? Башваткыч тапшыруыннан бу бүләкне кабул итеп алыгыз. Рәхмәтләремне әйтәсем килә әти-әниләремә. Кайнар сәламне сеңлемә җибәрәм, иремә. Барлык туганнарыма кайнар сәламне әйтәсем килә инде. Рәхмәтләремне әйтәсем килә Алексей Станиславович Созиновка, безнең ректор университетына һәм урынбасарына Мухарямова Ләйсән Музиповнага. Алар безнең көллият өчен җан атып торалар инде. Аларга да бик зур рәхмәт. Һәм инде нәкъ шушы мизгелдә бүгенге уеныбызның җиңүчесе Гөлнара ханым, сезне дәшеп алам. Рәхим итегез. Уеныбызның җиңүчесе, барлык алкышлар сезгә. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Бик рәхмәт. Мин инде әйтеп узган идем, уенның кагыйдәсен җиңүчегә без тәкъдим итәчәкбез супер уен дип. Беләсезме? Әлегә белмим. Безнең халкыбызда бик шундый акыллы әйтемнәр бар. Кунак булсаң, тыйнак бул дигән. Әйе. Шуңа күрә кунак булып, тыйнак булып, булганына шөкер әйтеп, сезгә бик зур рәхмәт әйтеп, шундый безгә мавыктыргыч кич үткәргәнегез өчен мин супер уеннан баш тартам. Машина тагын бездә калды булып чыга инде. Ә без уенчыбызны һәм җиңүчебезне котлыйбыз. Бик зур рәхмәтләремне әйтәм мине тәрбияләп үстергән әтием, әниемә. Бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Бөтен уку йортларында мине укыткан укытучыларыма, кайнар сәламнәремне җиткерәм бөтен туганнарыма, бер туган 4 энемә, аларның тормыш иптәшләренә, балаларына Хәзерге минутларда минем өчен борчылып, кайгырып, әйбәт җавап бирсен, булдырсын дип теләп торган хәләл җефетемә һәм мине бу очрашуга әзерләгән, миңа булышкан кызым Мәрьямгә һәм мине көтеп утыра торган нәни улым Бәхтияргә бик күп сәламнәремне һәм шулай ук бөтен хезмәттәшләремә, колледжда, көллиятебездә эшләүче барлык укытучыларга кайнар сәламнәремне җиткереп калам. Рәхмәт барыгызга да. Хөрмәтле уенчыларыбыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә бары тик бер генә теләгебез. Аллаһ Тәгалә саулыктан, сәламәтлектән беребезне дә аермасын. Исәнлектә күрешүләр насыйп булсын. Барчагыз белән дә саубуллашабыз. Башваткыч бүгенгә тәмам. Хушыгыз!